Һәр елдагыча быел да 1 июнь халыкара балаларны яклау көне уңайыннан югары Яркәйдәге ял паркында балалар өчен күңелле һәм истә калырлык чара үтте. Аны районның модельле балалар китапханасы белән балалар иҗат үзәге хезмәткәрләре берлектә оештырды. Чара Барбоскиннар белән бергә җәйне каршы алабыз исеме астында узды. Көннең салкын булуына карамастан, яше карты бала чагасы бик күп җыелган иде. Бәйрәмгә җыелучыларны муниципаль район хакимиятенең муниципаль хезмәт, мәгълүмати аналитика һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы Рәмил Нуретдинов котлады. Районда балалар өчен тудырылган шартлар турында сөйләде. Сегодня всемирный праздник, Всемирный день защиты детей. Действительно, самое дорогое, самое ценное для любого общества – это наши дети. Это наши самые-самые главные сокровища, которыми мы гордимся, которых мы готовим к большой нашей жизни. Общество, любое общество будет себя уважать только тогда, когда она сумеет создать для детей условия для жизни, для развития, для становления, чтобы они были подготовлены достойным поколением своего времени. И сегодня, если мы посмотрим хотя бы наш район, мы стараемся создать все необходимые условия. Уен көлкілі тамашаны мультик геройлары булып киенгән китапхана хезмәткәрләре Әлфирә Валидова, Гөлнара Мәгънәбиева, Сөмбел Габдуллина, балалар иҗат үзәге педагогы Әлфия Алиева күңелле итеп алып барды. Алар балаларны төрле мавыктыргыч, кызыклы, хәрәкәтчән уеннарда уйнатты, асфальтка рәсем төшертте, ә инде актив катнашкан балаларны истәлекле бүләкләр белән тәбрикләде. Повторяем за Барбоскиными, ребята! Әлбәттә, нинди балалар бәйрәме җырсыз, биюсез үтсен инде. Район балалар иҗат үзәгендә, район мәдәният йортының Ладья җыр төркемендә шөгыльләнүче балалар иң матур җырларын, иң дәртле биюләрен бүләк итте. Скорей до земли я добраться хочу. Я здесь, я приехал, я ей закричу. Я маме своей закричу. Я маме своей закричу. Иң сөйенечлесе, балалар өчен иң зур бүләк яңа спорт мәйданчыгы куллануга тапшыру булгандыр мөгаен. Биредә тренажерлар, спорт белән шөгыльләнү өчен корылмалар урнашкан.
Мәйданчык Русия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Рифат Шәйхетдинов һәм муниципаль район хакимияте бүлгән акча средстваларына булдырылган. Наил Кашапов җитәкчелек иткән Илеш РТП җәмгыяте төзүчеләре кыска срокта һәм яхшы сыйфатлы итеп төзү биргән. Шулай ук бәйрәм уңаеннан юл паркы хезмәткәрләре балаларны иртәнге 10-нан көндезге 12 сәгатькә кадәр бушлай аттракционнарда атындырды. Шәхси эшкуарлар тәмле ризыклары тәкъдим итте. Ойгын Балаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.